Уңған, булған, бик сәләтле дуслар, бәйрәм ясап бизи тормышны. Мин үзем дә бер дә тик утырмыйм, янып яшим бизәп язмышны. Кул кушырып утыру эшем түгел, моңайса да күңел кай чакта, якын дусларым да һәрчак янда. Сизәм үземне җылы кочакта, кай чагыңда исем китә минем. Сез һәрвакыт якын, ярдәмчел, дуслар, исәнлек, саулык телим сезгә. Дусларның икән кадерен бел. Көнләшмәгез, шунда үзегезне бәхет көтеп торыр таңнарда. Мин бик шатмын дусларым булуына, ләззәт биреп торган җаннарга. Үзегезгә дә килсен куанычлар, тырышкан табар һәрчак кирәген. Үзең кешелекле бул, мәрхәмәтле, намус белән типсен йөрәген. Автор Гөлнур Шакира.